Ижад кешеләре арасында кыска гына гомере эчендә атылган йолдыздай үз артыннан мәңге сүрелмәс якты эз калдырып китүчеләр байтак. Шуларның берсе журналист Рәйхана Шәйхиева. Теләче районы Олы Мәтәскә авылында гомере фаҗигале рәвештә өзелгән Рәйхана Шәйхиева истәлегенә йолдыздай атылган гомер дип исемләнгән шигырьләр җыентыгы тәкъдим ителде. Йылады күңелләр тетрәнеп, ярадан әрнеде йөрәкләр. Әгәр исән булса, төркемебез белән җыелып иҗат кичәсенә кайтыр идек. 26 ел элек Ураза гаете иртәсендә олы юлда машина бәрелешкәннән соң арабыздан мәңгелеккә китеп барган Рәйхана Шәйхиева белән бергә укыдык. Үзе белән бергә тумый калган кызы да вафат булганын ишеткәч, Рәйхананы танып белүчеләрнең генә түгел, чит ят кешеләрнең дә үзәге өзелгән иде. Шуңа да бүген аны искә алучыларның яшь аралаш сөйләве аңлашыла. Үземне белгәннән бирле без аның белән җитәкләшеп, икебез бер төс итеп киенеп, агылы белән тагылы булып, узыша мәктәп китапханәсендә китаплар укып, мәкаләләр, шигырьләр язып, бер партада утырып, гел бергә үстек. Һәм инде мәктәпне бетереп Казанга баргач та ул журфакка керде. Мин актерлар әзерләү бүлегенә Мәдәният институтына, онда да без бер дә аерылмадык. Рәйхана Шәйхиева Казан дәүләт университетының журналистика, социология һәм психология факультетын тәмамлаганчы ук Теләче хәбәрләре газетасына эшкә урнаша. Укыганда ук каләме үткен иде дип искә алды остазы. Ул бик актив иҗат итте. Газеталарда без вакытта үзебездә мәгърифәт газетасында эшлибез дә, безнең практика базасында ул практикага да кирде һәм шунда үзен бик үткен каләмле иҗатчы итеп күрсәтте. Искә алу кичәсен хәйр-фатиха биреп башлап җибәргән Илнур хәзрәт шагыйрьләрдән сүзнең хикмәт белән чыкканын тагын бер кат искәртте. Әлбәттә, кичә барышында Рәйхананың әле моңа кадәр бер кайда да басылып чыкмаган шигырьләре шактый яңгырады. Аларда аның яшәү фәлсәфәсе, үз язмышы ярылып ята. Biz Рәйхана белән яш кына укырга барганда тукталышка кадәр шигырьләр сөйләшеп бара идек инде. Ул хәтта шигырь сөйләмәгәндә дә аның тел байлагына үзенә дә әйткәнем булды. Син бик күп китаплар укыйсың ахыры диеп, хәзер туганнарның истәлекләрен укыйм да 5 яшьтән китапханәгә йөргән икән. Әдәби итеп, матур, камил итеп сөйләшә иде. Әнә шундый шигъри җанлы, нечкә күңелле Рәйхананы ничек якын итмисең ди, төркемебез белән ярата идек. Минем бүлмәдәшем яшьтән без аның белән беренче курстан ук бергә танышып, бер бүлмәдә тордык. Рәйхана ул минем өчен үрнәк. Менә мин хәзер аны уйлыйм, улгая башлагач, Рәйхана безнең өчен үрнәк булган, аңардан гыйбрәт аласы булган. Аның үрнәгендә тормышыбызны көйлисе булган, кырасы булган, ул шундый сабыр, самими күңелле, бала күңелле, ихлас күңелле. Кешеләрдә бернинди дә начарлык күрми торган, чиста күңелле кыз иде. Без аны шул хәтле сагынабыз. Рәйхана ул туган җанлы беренче чиратта шуны әйтәсем килә. Һәм менә аның күңеле шул кадәр нечкә иде. Һәм ул бер кашан да кеше турында начар әйберләр сөйләми иде. Әле бер нәрсә әйтә башласак та, кызлар алай түгел бит ул, шундый кеше иде бит ул дип безне төзәтеп куя иде. Чынлап та үрнәк булырлык шәхес иде. Менә без аны сагынып искә алабыз. Рәйхананың шундый кыска гомерендә без аның белән шушылай аралашып, дуслашып калганыма мин чын мәгънәсендә горурланам. Һәм менә Рәйхана ул миңа шундый тормышның мәгънәсен аңлатып калды шикелле. Самими, риясыз кешеләрнең гел яхшы сыйфатларын гына күргән Рәйхана язмыш сынауларына ничек түзде икән дип хәйраннар каласың. Әнисен ул бөтенләй хәтерләми. Әтисе һәм аның өчен җан атып торган туганнары тәрбиясендә үсә. Без 5 бала үстек бит инде гаиләбездә. Мин 4нче бала, Рәйхана 5нче бала иде. Шуңа күрә без Рәйхана белән бик якын, сеңлем белән бик якыннар идек. Без аның белән сердәшче дә идек. Без аның белән бүтән серләребезне сөйләп, шатлыкларыбызны уртаклашып, кайгыларыбызны уртаклашып яшәдек. Шуңа күрә ул миңа бик якын иде. Рәйхананың язмышын Олы Мәтәскә халкы яхшы белә. Хәтта үләсе көнне авылдашына ярдәм иткәннән соң гына юлга чыккан. Олы җанлы ярдәмчел икәнен бик күпләр искә алды. Укытучылары, хезмәттәшләре, авылның мөхтәрәм китапханәчесе. Рәйхана белән Айгөлгә китап җиткереп булмый дип бәйнә-бәйнә истәлекләр яңартты. Күрәсең, укуга һәвәслеге Рәйханага югары белем алырга ярдәм иткән. Аңа ияреп сеңлесе Лилия дә журналист һөнәрен сайлады.
Рәйхан апа дигәндә инде ул минем иң өлкән апам буларак күз алдына килеп баса, ул шулай иде. Без инде сеңлем белән менә икебез бер туган, ә ул безнең инде өлкән апабыз иде инде безнең. Ул безгә сары йомшак, нәни писнәкләребез дип, писнәкләрем минем дип эндәшәдер ия. Кая гына бармасын, кайда гына йөрмәсен, ул безгә һәрвакыт нинди генә матур әйберләр алып кайтмыйдыр, киендерәдер ул безне. Шундый тәмле ризыклар пешерәдер ия. Искә алу кичәсендә катнашучыларның чыгышлары Рәйхананың үзе кебек ихлас булды. Үзелеп яраткан укучым, бер укучым. Төп оештыручы Айгөл без бирегә күңелсезләнеп утырырга түгел, Рәйхананың рухын шатландырырга, китабын тәкъдим итәргә җыелдык дисә дә, урыны белән йыладык та, кайбер чыгышлар йылмайтты да. Төркемдәше Наилә Низами Рәйхана белән сөйләшеп утырганын, җырлаганын аудио тосмага да яздырып калган булган. Ул анда бишек җырын җырлый. Эх, исән булса ул җырын җырлап кызын үстерер иде. Берәр чара үткәрә башласаң, катнашучы булырмы, тамашачы килерме дип аптыраган заманда яшибез. Әмма Рәйхананы искә алу кичәсендә мәдәният сарае шыгрым тулы булып, халык 4 сәгать буе кымшанмый да утырды. Бу кичәне оештыручыларга, башлап берүчеләргә, аның сабакташларына, туганнарына бик зур рәхмәт. Рәйханабыз каләм тота башлаганнан бирле көндәлекләр язган. Алар кыз бала күңеленә хас булганча шул кадәр эчкерсез, җылы, ара-тирә шигырьләр дә очраштыргалый. Алары әле җыентыкка керми калган. Беренчесен нәшер итәргә ярдәм иткән иганәче Радик Зиннәтовка рәхмәтлебез. Өстәвенә Рәйхананы иҗат, каләм әһелләре Фатих Хөсни дәвамчысы дип йөртә. Шуңа да беренче җыентык соңгысы булмас. Һәр яктан талантлы төркемдәшебез Рәйхана Шәйхиеваны искә алу кичәсе дә хәтердә генә яңармас, сәхнәдә дә кабатланыр. Мөршидә Җихан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.